Солым сәясәтенә кагылган документ буенча Мәскәүгә 50%, Татарстанга 50% итеп кайчан әзерләп кертелер икән Думага? Сезнең сорауларыгыз ничендер һәр вакытта да вот ваши вопросы, они как-то не очень корректные, как вам сказать? Мы идем в едином налоговом пространстве. Беренче сорау шундыйрак иде, менә татар мәктәпләрендә бит инде татар теленнән кала башка фәннәрне татарча уку елдан ел кими. КФУда тулы бер факультет бүлеккә калды. Мәктәпләрдә БДИ татарча юкка чыкты. Һәм менә мәгълүмат чараларында редакторлар әйтә, шулай ук татарча укучылар кими. Әлеге сораум Рәдифә әфәндигә һәм Әлфия ханымга. Сезнеңчә татар теле тагын ничә елдан соң югалачак? Мин мондый сорау көтмәгән идем сездән. Чөнки күреп торасыз, бүгенге көндә Федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты структурасында Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе уңышлы эшләп килә. Афишага карамыйча безгә претензия белдерәләр. Безнең бүген зур сәхнәдә Камал театрында бер генә тәрҗемә әсәр бара. Сез карагыз 90-нчы елларда 5 тәрҗемә әсәр бара иде. Бер кеше бер сүз әйтмәде. Нишләптер хәзер бейдән ычкынган этләр кебек ташландылар. Нәрсә булды соң бу? Аңлатыгыз менә минем сорауым сезгә. Нәрсәдән чыга бу? Нәрсәдән чыгып сез шундый сораулар бирәсез? Гаип ташлыйсыз. Мин гаип ташламадым, Фәрит. Юк, сез түгел, сезгә махсус сезгә генә түгел. Гомумән журналистикага, татар журналистикасына бигрәк тә. Центр Юнус Эмре. Вот, ул эшләгән иде. Бераз туктап торды. Хәзер менә консул әйткән җәйкене эшләячәк дип тагын ачылачак дип. Он турында бер сүз әйтә алмыйм, потому что он белән заниматься безнең Хайруддинов и Радиф Замриддинов. Алар белән сөйләшә. Казанда күпчелек урыннарда юл өстеннән үтүче юлларда лифтлар эшләми. Һәм гомумән инвалидлар өчен диелгән күп кенә менә шундый җайламалар эшләми. Сез аны беләсезме? По лифтам это зона ответственности прежде всего комитета по благоустройству. Мәсәлән, КФУда математиканы татар телендә укыткан белгечләргә гамгали әйбергә китерергә акча юк дип әйттеләр. Аннары икенче бер күренеш татар тарихы һәм төрки халыкларының тарихын өйрәнүче студентлар бар. Әмма аны да финанслау Татарстан бюджетыннан бара. КФУ федераль статус алгач, ничектер икенче караш булып чыга. Бу федераль үзәкнең безгә карата шундый мөнәсәбәте яисә Вопрос касается всех, поэтому я отвечу на русском языке. Никакого отношения это не имеет. В советское время и сегодня мы живем все-таки в разных сферах. Дөнья татар конгрессы Россотрудничество оешмасы белән берлектә чит илләр белән хезмәттәшлек итә дип беләбез инде. Әле яңа гына Европа парламенты Россотрудничество эшчәнлеген пропаганда кулы буларак гаепләде. Сез татар конгрессы алар белән бергә хезмәттәшлектә шулай ук пропаганда коралына әйләнәсез дип шикләнмисезме? Бәйсез позиция алырга теләмисезме? Юк, бу фикер белән мин килешмәс идем. Беренчедән, әгәр дә безнең татар оешмалары чит илләрдә, татар җәмгыятьләре шул җирлектә шундый югары дәрәҗәдә чаралар, проектларны алып бара икән, бу иң беренче чиратта Татарстанны, татарны пропагандалау, һәм алар белән уртак тел табып, шушы проектларны бик күп санлы елларга әле алга таба да куюлары, бу алар белән эшчәнлекне ныгайту турында сүз бара. Һәм монда иң беренче чиратта Татарстанны пропагандалау, татарны пропагандалау турында сүз бара.